Хәйерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Коткаручылар өчен һәр чак киеренке эш режимы саклана. Татарстанда быел бер янгын очрагы да теркәлмәгән. Мәртәбәле бүләк ияләре ачыкланды. Республиканың Бакый Урманчы исемендәге премияләре тапшырылды. Үткәннәрдән башка киләчәк юк Олы Әтнә авылында Әтнә туй фольклор этник фестивале үтте. Компьютерлар, серверлар, хәтер модульләре, видеокарталарны Татарстанда да җитештерә башлыйлар. Моның өчен республикада барлык мөмкинлекләр дә бар. Тиздән республикада микроэлектроника җитештерү буенча завод төзү планлаштырыла. Якын арада 30 августта Казанда Бәшир Рәмиев исемендәге яңа юл паркы үз ишекләрен ача. Аның инвестицияләре 4 миллиард сум тәшкил итә. Яңа объект элеккеге Спартак аяк киемнәре фабрикасы урынында урнаша. Яңа IT-парк резидентларының еллык кереме 17 миллиард сум булыр дип көтелә. Яңа технопаркта 4000-нән артык эш урыны булдырыла. Быел Татарстанда 800-дән артык коры үлән яну очрагы теркәлгән. Бу 2021 ел белән чагыштырганда 2 тапкыр диярлек кимрәк, дип хәбәр иттеләр Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстандагы идарәсендә. Бәхеткә урманнарда бер янгын да теркәлмәгән, яшел зоналар даими күзәтү астында. Да, предлагаю все-таки в Пермяки, потому что у нас там люди в основном отдыхают. Коткаручылар һәрчак уяу, киеренке эш режимын саклыйлар. Яшел зоналарда янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре, авыл җирлекләре һәм урман хуҗалыгы вәкилләре патрульлек итә. Биектау районының урман буе зонасында урнашкан авыллары да контрольдә. У нас работа ведется систематически ввиду установления чрезвычайной 5 класса пожарной опасности. Хәзер Татарстанда 5-нче дәрәҗәдәге янгын куркынычы саклана. Тыгыз хезмәттәшлектә территорияләргә патрульлек итәбез. Шул исәптән һавадан да контроль урнаштырылган. Көн саен 150 чакрым юл узабыз. Бу эш дәвам итә. Ел башыннан Татарстанда 800-дән артык коры үлән чүп-чар яну очрагы теркәлгән. Биектау районында шундый 34 урын ачыкланган. Барысы да диярлек кешеләрнең ваемсызлыгына бәйле. 95% случаев возгорания, да, именно сухой. Янгын чыгуның 95%-ында коры үлән чүп-чардан яну очраклары. Ял итүчеләр битарафлык күрсәтә. Үзләреннән соң кемдер тәмәке типшеген ташлап калдыра яки учакны сүндерми. Урманнар янәшәсендә саклау полосалары сөрелә. Янгын чыккан очракта алар ут чылгап алмаска киртә булып тора. Территорияне машиналардан да, квадроцикллардан да күзәтәләр. Травмпунктларны җәяүләп берип чыгалар. Җирле халыкка янгын куркынычсыз кагыйдәләрен кабат искә төшерәләр. Внимание, уважаемые граждане, в Республике Татарстан установлен 5 класс пожарной опасности. Просим вас не сжигать сухую траву. Быел Татарстанда урман янгыннары теркәлмәгән. Тик уялыкны югалтырга ярамый. Урманчылар һәм коткаручылар яшел зонаны җирдән дә, һавадан да контрольдә тота. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Татарстан яңалыклары. 10 сентябрьдән республикада авыл хуҗалыгы ярминкәләре үткәрелә башлый. Алар 24 декабрьгә кадәр дәвам итә. Бу хакта Татарстан хөкүмәте карары чыкты. Муниципалитетлар башкарма комитетларына ярминкәне үткәрү урыннарын билгеләргә кушылды. Традиция буенча ит, яшел чәй бәяләре уртача базар бәяләреннән арзанрак булачак. Соңгы 5 елда Татарстан җәмәгать киңлекләрен үстерүгә 2 миллиард ярым сумнан артык акча тотты. Республика кече шәһәрләр һәм тарихи җирлекләрнең бөтен Россия конкурсында катнашты. 38 иҗтимагый киңлек җиңүче булды. Шуларның 26-сында эшләр башкарылды. Быел конкурста катнашучы 6 шәһәр Болгар, Алабуга, Зәй, Яшелүзән, Лаеш һәм Леногорский җиңү яулады. Йомаклау гранты 510 миллион сум. 7 гаризаның 6-сы җиңеп чыкты. Алар арасында Яшелүзәндә яңа җәяүлеләр кичү юлын төзү һәм шәһәрнең югалган символын яшь туристлар станциясе яңартуда бар. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Икенче әдәби сабан туе Саба районында булып узды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында.
Әлеге чарада әдәби марафон һәм авылым гүзәллеге проектларының финалистлары, күпсанлы язучылар, шагыйрьләр катнашты. Әдәби сабан туе быел 2нче тапкыр уздырыла. 1нче тапкыр кунакларны Орча районы кабул иткән. Әдәби сабан туеның максаты мөгаен китап сөйгән, китап яраткан, китап укыган кешеләрне бөтенесен бергә җыю, бергә дуслаштыру һәм татар китабының, татар әдәбиятының көчен дәрәҗәсен күрсәтү. Әдәби сабан туеның әләмен әдәби марафонда катнашып, иң югары үрләр яулаган катнашучылар күтәрде. Кулларыма китап алам да мин байлыгына. Шулай ук биредә мөхтәрәм кунаклар да бар иде. Әдәби сабан туена чакыру Минтимер Шәриповичның үз исеменә килгән иде әлбәттә. Ләкин аның эшләре күп булу сәбәпле ул менә безне җибәрде инде. Мин һәм Адымнар комплексының директоры Айдар Илдар улы Шамсетдинов, сез аны күрдегез, аны утыра ул. Әдәбият сөюче балалар өчен шактый проектлар оештырыла. Шуларның берсе әдәби алан онлайн проекты. Төп максат туган телгә, әдәбиятка мәхәббәт тәрбияләү, катнашучыларның белемен тирәнәйтү. Нәни дусларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Әлеге чарада иң актив районнар исемлеге дә билгеле булды. Опас 3нче урын, Орча 2нче урын һәм Саба районы ничәнче ел рәттән беренчелекне бирми. Әдәби марафонда чит илләрдән һәм төбәкләрдән дә катнашучылар бар иде. Гырым-гадәтләрдән калышмыйча әдәби сабан туе бирнә җыю белән башланып китте. Әдәби сабан туенда тагын бер истәлекле вакыйга. Өр-яңа радио, белем билингваль интернет радиосына старт бирелде. Әдәби сабан туена грант белән ярдәм иткән булса, тагын бер проект татар һәм рус телләрендә шитергән билингваль яшүсмерләр өчен Белем радиосы бүген старт алачак. Әлбәттә ул әле техник режимда эшләп китә. 1 сентябрьдән инде сез radio.bilim.ru адресы буенча интернет радионы тыңлый алырсыз. Менә без инде үзебезнең кнопка белән килдек. Менә бу кнопкага баскачтан безнең Белем радиосы эшләп китәчәк. Һәм интернетта инде сез техник режимда булса да безнең радионы тыңлый башлый аласыз. Инде әлеге кнопкага басарга бергә басып үзебезнең Белем радиосын республикабызның һәм гомумән бөтен дөньядагы яшәгән татарлар, безнең яшүсмерләр, яшьләр, алар да безнең радионы тыңлый алырлар дип ышанып калабыз. Аллага тапшырып, дөнья серләре ачыла, Белем радиосы аша. Сабан туй уеннар белән дәвам итте. Кашык белән су ташу, капчык киеп йөгерү, шүлмәк вату. Кыскасы, барлык килгән кунаклар ял итте, уеннарда катнашты, рух язык белән байыды. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Казан Кремленең дәүләт урыннары бинасында Бакый Урманчы исемендәге республика премиясын тапшыру һәм сәнгать эшлеклеләрен бүләкләү тантанасы үтте. Тулырак Эльвира Җамалетдинова репортажында. Нина Горюнова сәнгать теориясе һәм тарихы тәнкыйть иҗат белеме номинациясендә Бакый Урманчы премиясы лауреаты. Ул Татарстанның көньяк көнчыгыш рәсемнәре турында яза. Нина фикеренчә, нәкъ менә сәнгать белгечләре ярдәме белән иҗат эшлекләре турында мәгълүмат сакланып калган. Я очень рада тому, что оценили мой труд. Хезмәтемне Татарстанның көньяк көнчыгыш рәсемнәре турында яза торган сәнгать белгече буларак бәялүләренә мин бик шат. Татарстан күп рәсемнәренең илһам чыганыгы. Минемчә, бу эш мәдәниятка лаеклы өлеш кертә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының Бакый Урманчы исемендәге премиясе сәнгать өлкәсендә иң абруйлы премияләрнең берсе булып тора. Ул бөек татар рәссамы, скульптор, график һәм педагог Бакый Урманчының 125 еллыгы уңаеннан тапшырыла. Бу премия 2003 елда гамәлгә куелган. Аны республиканың әйдәп баручы рәссамнарына, скульпторларына һәм иҗат белгечләренә тапшыралар. Шундый көчле кандидатлар булганнар. Һәм һәрбер кандидат үзе зур шәхес. Сәнгатьтә ул зур шәхес. Аның тәҗрибә дә бар, аның эшләре дә бик уңышлы. Мәдәният министры Бакый Урманчы премиясы лауреатларына гына түгел,
йола 23 сәнгать хезмәткәрләренә медальләр тапшырды. Алар арасында Фагил Гилманшин да бар. Мондый зур бүләккә ия булырмын дип уйламаганда идем ди. Әлбәттә, бик шат, чөнки мондый нигә инде күчеп тә утыргач, баскаларга күчеп утыргач, исемнәр алу турында инде уйламадым да. Миңа инде теге ниләрне җыйып тәкъдим иткәч, мин бик ышанмыйча гына даже җыя башлаган идем документларны. Ну, менә бик шат, бик күңелле вакыйга, Аллага шөкер, наконец булган ниләрне дәрәҗәсен күрдек. Бакый Урманчы танылган скульптор, талантлы рәссам, аның якты һәм иҗади тормышы бүгенге көнгә кадәр дә сәнгать эшлекләрен рухландырып тора. Эльвира Җамалетдинова, Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Шығарылышыбызны қойғылы хәбәр белән дәвам итәбез. Зур юғалту. Татарстан телевидениесінің легендар режиссеры Эмиль Күлчеревны соңгы юлга озаттылар. Ул безнең телерадиокомпанияның музыкаль редакциясенә ярты гасыр гомерен багышлаган олуг зат. Бик композиторның улы Александр Күлчерев классик сәнгатьне, татар музыкасын яхшы белә. Чынлыкта Татарстан музыкаль телевидениесенә нигез сала. Эмиль Күлчеревның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Якыннарның тирән кайгысын уртаклашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, берникадәр тәнәфестән соң Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков белән әңгәмә карый аласыз. Бездән аерылмагыз. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы уңайыннан төрле чаралар үткәрелә. Татарстаныбызда да фестиваль бәйрәмнәр оештырыла. Олы Әтнә авылында Әтнә туй фольклор этник фестивале дә шул нисбәттән уздырылды. Аның төп максаты гореф-гадәтләрне, халык авыз иҗатын, уеннарын, югала барган җыр биюләрен торгызу, саклау һәм халыкка тәкъдим итү. Фестивальнең күңелле мизгелләрен безнең хәбәрчеләребездә күреп кайтты. Беренче район ачык фольклор этник фестиваленең исеме гади Әтнә туй. Туй дигән сүзгә шатлыгы да, сөенече дә, бәйрәме дә, хисләр яңарышы да һәм шул ук вакытта йолаларны саклап, киләчәк буынга тапшыру да кергән. Беләсезме, быел бәйрәмнәр шул кадәр күп. Хәзер менә республика көненә багышлаганнар аеруча күп. Менә Әтнәнең мәдәният идарәсе шундый чакыру ясады. Әтнә туй дигән бәйрәм, фольклор бәйрәме. Бу әле ачык фестиваль беренчесе генә. Беренчедән исем җәлеп итте, икенчедән туган ягым буларак мин бик ашкынып кайттым. Якташларыма зур рәхмәт һәм теләгем бер генә, бүгенге фестиваль гомерлек булсын. Һәм аның дәрәҗәсе елдан-ел артып, республика күләмендә зур дәрәҗәгә ирешсен дигән теләктә калам. Бик зур рәхмәт, хәерле сәгатьтә бу фестивальгә. Быел Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы буларак билгеләп үтелә. Милли җырларыбызны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне хәтерләрдә яңартып, үсеп килүче яшь буынга җиткерергә дип максат куеп, традицион бәйрәмгә әйләндерергә җыенабыз дип белдерде үз чыгышында Әтнә районы башкарма комитеты җитәкчесе Айрат Каюмов. Бик зур рәхмәт безне чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Менә шушы фестивальләр аркылы, шушы бәйрәмнәр аркылы без инде үзебезнең үсеп килүче яшь буынга үзебезнең милли тәрбиябезне дә шулай итеп тапшырырга тиеш булабыз инде. Без инде моны шундый традицион бәйрәмгә әйләндерергә планлаштырабыз. Туйда бит инде безнең милли җырлар, милли уеннар уйнала. Һәм менә шушы туй бүгенге көнгә хәтле безнең җырларыбызны, уеннарыбызны саклап килгән бер бәйрәм дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә нишләп әле безнең Әтнәбезнең дә үз туйы булмасын дип, Әтнә туй дип исемләнгән этник фольклор фестиваль үткәргә булдык. Алла бирсә, зурайып китеп инде без инде бу брендыбызны үзебезнең республикабызда танытырбыз дип уйлыйбыз. Әлеге фестивальдә игътибар фольклор җыр биюләренә юнәлтелгән. Бу максат тормышка ашырыла башлаган инде. Милли җанлы яшь буын арасында гореф-гадәтләребезне тиз арада отып алып, җәелдереп җибәрүчеләр бүгенге бәйрәмдә дә бихисап. Яшь поколениегә да ни булып, үрнәк булып торырга инде күрсеннәр дип әзрәк теге матур элекеге этник фольклорларны күреп калсыннар дип әйтәбез, ясалган әйбер дип уйлыйм. Инде без менә бу Әтнә туйы дип атадык, чөнки инде менә элекеге әүвәл вакытларда үзебезнең шушы тальяннарыбыз, хромка, гармоннарыбыз аша инде матур бәйрәмнәребезне кыз узату, мәсәлән, туйлар һәм инде мәсәлән армиягә узатулар да булган бит инде, шулай бит менә. Шушы матур гадәтләрне, юлаларны безнең инде үзебезнең татарларыбызның шын миллилеген күрсәтү өчен инде әлбәттә менә без шушы тальяннарыбызны да хәзерге буынга күрсәтергә тырышабыз.
тырышабыз. Сүз түгел, эш белән исбатлады әтнәлеләр үз эшләрен. Чабата биюен килгән халыкка шунда ук өйрәтеп җибәрделәр. Бу безнең фестиваль Әтнәтуй исемендәге фестиваль беренче тапкыр үткәрелә. Бу фестиваль фольклор фестивале. Ул нәрсәгә оештырылды? Безнең милләтебезне, гырыф-гадәттән килгән уеннарны, җырларны саклап калдырыр өчен. Шуңа күрә без бу фестивальне оештырганда чит районнардан да коллективларны чакырдык. Фестивальгә репертуарында җирле гырыф-гадәтләр саклана торган этнографик ансамбльләр чакырылган. Шуны да әйтергә кирәк. Фестивальдә катнашу өчен яшь чикләве юк. Шулай ук коллективларның кайсы милләт вәкиленнән булуы да мөһим түгел. Димәк, киләчәктә катнашучылар саны артуында шик калмый. Менә бүген дә фестивальдә чыгыш ясарга хәтта Марий Эл Республикасыннан ук килгәннәр. Бәйрәмгә бик шатланып, бик теләп килдек. Чөнки мондый бәйрәмнәр безнең киләчәгебез өчен, яшьләребез өчен, безнең мәдәниятебезне җиткерү чарасы булып тора. Мәдәниятебезне саклап калу, җыр-моңнарыбызны халыкка ирештерү өчен бик матур бәйрәм чаралары булып тора мондый фестивальләр. Безнең үзебездә дә Арча районында менә бик матур гына Сөлгеле капка исемле фольклор фестивале үткәргән идек. Бала чагалар менә күреп торасыз, менә балалар рәхәтләнеп карыйлар. Хәтта мин менә оныгым белән килдем. Ул да мөкиббән китеп шушы тамашаны күзәтә. Яшүсмерләр арасында да менә бу бик кирәкле чара дип саныйм. Ул инде тәрбияви чарасы. Без инде үзебездә шул өлкәдә эшләү дәврендә яшьләрне, балаларны гомумән шундый юнәлештә тәрбияләргә тырышабыз. Мин әтнәдәге бу бәйрәмнәр бик күңелле. Рәхмәт оештыручыларга, катнашучыларга. Без бик канәгать, бик күңелле. Менә бу фестивальне карау өчен без дә Марий чигеннән килдек, Татарстанның иң чигеннән инде без. 25 километр җыраклыктан килдек. Рәхмәт, әтнәбез бик зур үсә. Безне бу фестивальгә чакырганнар өчен. Әтнәтуй фольклор фестивале халык авыз иҗаты җәүһәрләре ярдәмендә гаиләдә һәм җәмгыятьтә туган телебезне, асыл гырыф-гадәтләребезне кадерләп сакларга, милли рухыбызны югары күтәрергә мөмкин икәнлеген раслаучы тагын бер фестиваль. Чара катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Әтнә районы. Быел республика кырларында мул уңыш үстерелде. Рекордлы күләмдә ашлык җыеп алып булырмы? Табыш китерә торган кайсы кыйммәтле культуралар игүгә өстенлек бирелде. Уракта кайсы районнар алда бара һәм урыннарда урак батырларының хезмәтен ничек бәялиләр? Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры игенчелек тармагындагы хәзерге көнүзәк мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков шулай ук уракның барышы көзгө чәчүгә туфрак әзерләү, бәрәңге шикәр чигендере алуга әзерлекнең торышы белән таныштырды. Студия кунагы безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Ирек Әнвәрович, хәерле иртә. Сәламсыз. Быел рекордлы уңыш җыю мөмкинлеге бармы? Кайсы районнар уракта ничек эшли? Алдынгы районнар безнең Әтнә, Нурлат, Тәтеш районнары бик алдынгы оешкан рәвештә үзләренең эшләрен урып җыю эшләрен алып баралар. Шул вакытта менә шушы Тәтеш районында иң югары уңышларның берсе суктырылып бара бүгенге 1 гектарына анда 48 центнердан артык уңыш чыгып бара. Шул ук иртәрәк тонган районнарның комбайнчыларында әйтеп үтсәк дөрес булыр, чөнки безнең соңрак тотынган районнарыбызда бар. Безнең менә бу северный районнар дип әйтергә кирәк инде. Төньяк районнарыбыз анда уңыш елдагыча шәшү дә бер атнага көнгә соңрак башлана, урып җыйда шулай бер атнага көнгә соңрак башлана. Бүгенге көндә менә безнең Сарман, Аксубай, Нурлат, Яңа Чишмә, шушы районнарда Тәтеш, Буа районнарының хезмәтчәннәре
бик югары рәвештә, оешкан рәвештә, югары күрсәткечләр белән уңышны урып җыюда эшләп киләләр. Быел хуҗалыкларга табыш китерерлек кайсы культуралар күбрәк игелде? Быел безнең узган елны чагыштырып караганда күбрәк басым ясалды май культураларына. Шул ук рапс мәйданнары артты, семянка мәйданнары артты. Бүгін секенде кайсы бер хуҗалыкларда шул рапсларны суктырып алган, алып бетергән хуҗалыклар да бар. Дөрес аларның мәйданнары ул кадәр зур булмаса да, аның рентабельности дип әйтик инде, кереме зур, югары. Шул ук вакытта безнең шу бертөкле культураларыбыз арасында будайның югары класслы булуы, 3нче класслы булуы, аңа өстәмә сатканда өстәмә ни бирә, бәя бирә. Урак батырларының хезмәте ничек бәяләнә? Күп районнар, күп җитәкчеләр, район җитәкчеләре үзләре чыгып бүләкләр тапшырып, һәрбер механизаторның кулын кысып дип әйтергә кирәк инде. Бүләкләрен тапшырып, матур гына нәтиҗәле генә эшкә өндәп үтәләр. Безнең тарафта министерство тарафыннан шулай конкурс игълан ителгән. Анда 490 премия каралган. Төрле класс комбайннарга, төрле класс нигә инде, төрле класс эшчеләргә дип әйтергә кирәк. Анда бар суктыруда, анда бар уруда, бөтенсен күз алдында тотып, районнарның тәкъдимнәрен күз алдында тотып, без менә быелгы елда шушы конкурсны игълан иттек. Көзге чәчүне кайчан башкарып чыгарга исәплисез? Безнең менә белгечләребез тарафыннан тәкъдим ителгән чәчү сроклары ул безнең 15 августтан 1 сентябрьгә кадәр. Шушы срокта чәчелгән уҗым культуралары безнең кышка ныгып, кирәкле кадәр үзләренә шикәрен җыеп, үсеп, развиваться итеп дип әйтик инде, кышка кирип китәләр. Дөрес, тыгыз эш вакыты. Аннан тыш әле безнең бүгенге көндә азык культураларын игүдә бара, азык әзерләүдә бара. Чөнки безнең республикабыз терлек азыгына мохтаҗ, терлек саны күп. Төп основная обработка дип атыйбыз инде без, зәп, сукалау бара. Аның туры мәйданнары әле бик күп. Әле бертөкле культураны алып бетергәннән соң безнең шул ук соңрак өлгерә торган культураларыбыз, шул ук семянка, шикәр чөгендере, аннары бәрәңге, яшелчәләр, аларның мәйданнары анда бик күп әле. Быел бәрәңге уңышы җитәрлек булырмы? Бүгенге көндә менә бәрәңгенең беренче мәйданнарын ала башладылар инде Арча районында, безнең Кырлы агрофирмасында. Уңышы, быел бәрәңгенең уңышы бар узган елга караганда югарырак. Безнең мәйданнар да артты быел, 20%-ка без арттыра алдык бәрәңге мәйданында, яшелчә мәйданында. Быелгы елны бу культуралар буенча андай җитешсезлекләр булмаска тиеш дип фаразлыйбыз. Ирек Әнвәрович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.